Мәктәп елларыннан ук әдәбият, сәнгать белән кызыксынган, үзешчән сәхнәләрдә, төрле тамашаларда актив катнашкан Хәлим Җәләй 1961 елда Казанда театр училищесы ачылгач бернинди икеләнүсез укырга керә. Училищены тәмамлагач, аны Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына актер итеп эшкә алалар. Инде менә 55 ел сәхнәдә. Күптән түгел намус һәм тугрылык номинациясе буенча Тантана Республика театр премиясе бирелү дә фидакарь хезмәтенә хөрмәт билгесе. Ярты гасырдан артык гомерен сәнгатькә багышлаган артистның яңа гына иҗат кичәсе булып узды. Аны хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тор, шәкер, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Бер үзе сәхнә тотучы Галиҗәнәп артист. Еллар аны үзгәртмәгән, бары чәчләргә генә кырау төшкән. Үз исемен афишаларга гына түгел, халкы йөрәгенә Хәлим Җәләй дип язган талантлы шәхес ул. Менә гомер буе бөтен татар шагыйрьләрен шагыйрь иткән кеше. Һәрберсенең әсәрен яттан белә. Менә мондый берне мин күз алдына безнең беркем дә китерә алмый. Бер кеше дә. Чөнки әйтеп куям, шул хәтле сәнгатьне, әдәбиятны яраткан чын талантлы артист. Монда сүз дә булуы мөмкин түгел. Инде менә кеше буларак, әлбәттә без бергә торабыз. Ул бер үзе чәй эчә алмый. Аңа кешеләр кирәк. Сөйләшеп утырырга кирәк. Кешеләрне хөрмәт итәргә кирәк. Үз фикерләрен әйтергә тиеш. Монда тудык, монда үстек, мондадыр безнең әҗәл. Бәйләмеш бу җиргә безне Тәңремез гыйҗу әҗәл. Тын да алмый тамашачы шигырь тыңлый, Тукай шигырьләрен. Хәлим абыйны бер башласа тиз генә туктатам диме? Талант бит дәүләт премиясе белән генә артмый. Ул премиясез дә Тукай иҗатын рияттан белә. Үзләре сүздән түбәннәр, күзләре тездән түбән. Эт кебек һаулап яманым, күз йомалар яхшыма. Хәлим Җәләйнең иҗат кичәсе дә нәкъ үзенчә шигъри рухта үткәрелде. Хәтта Татарстан президенты исеменнән чыгыш ясаучы рәсми вәкилләрнең дә котлавы кәгазьгә карамыйча йөрәктән әйтелде. Зур тормыш юлы узылган инде, халыкка хезмәт итеп, театрга хезмәт итеп. Киләчәктә дә Ходай монда гомерне биреп, сәламәтлек биреп, тагын да шушы әйтер, сәхнәләрдә матур итеп, яңа рольләр тудырып, безне шатландырып, тамашачыны шатландырып, куанып, шатланып, гөрләп, иҗат итеп яшәгәнсең. Сөйкемле сөяге барлыгында, язам дисә каләме, уйним дисә һәр вакыт роли бар дип тә искәртте иҗат кичәсендә чыгыш ясаучылар. Якташлары авылыбызга асфальт җәйдерүдә башлап йөргән олы солтаныбызның солтаны ул дип Хәлим абыйга гомер буе рәхмәтле булуларын җиткерде. Барлык балык бистәсе халкы һәм районыбыз башлыгы Илдар Рәшит улы Таҗетдинов исеменнән сезнең күркәм юбилеегыз белән ихлас күңелдән котлыйм. Олы Солтанның солтаннары Камал театрында икәү. Алар икесе дә Балык бистәсе районыннан авылдашлар, хезмәттәшләр дә дуслык ныклыгы ярты гасырдан артык гомер белән сыналган. Biz аның белән хәтта мәктәптә укыган вакытта ук уже концертларда катнаштык икебез. Һәм мин укырга кергән вакытта әйттем, менә яше җитмәде, теге мәктәпне бетерә алмады, әле безнең тагын бер талантлы кеше кала дип әйтеп кергән кеше мин аның турында. Ул комедиядә уйный, ул катлаулы драматик рольләрендә уйный, фарс кирәк булса фарсында уйный торган күп төрле диапазонлы артист. Сүз жалган булмасын, җегетләр, шүре җигерде вакытта мин хаҗап загызга. Әгүзе бисмилланы укып алдым. Кайдам алай, нимәсе ул синең әгүзеңне беләме? Ата да ата. Шуннан ашып чыкты җегетләр. Шундый җанган кисәүләрне алдым да малай. Әйдә нимәсләргә тондырырга. Артист булу өстәвенә Хәлим Җәләй бик күп студентларның остазы да. Ул миңа һәр вакыт булышты. Ничектер менә ул мине үзе якын китерде һәм монда килүемнең дә төп сәбәбе үк түгел инде бәлки. Нидер бер өлеше Хәлим абыйныкы бар. Эшкә киттем мин дип идән бик зур кеше булып чыгып китәм дип үз һөнәрен никадәр яратуын аңлаткан бер әңгәмәсендә Хәлим абый.
яраткан эшенә мөмкин кадәр озаграк йөрергә язсын. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.